Марат Ярулин белән үзебезнең блиц сораштыруны башлап җибәрәбез. Әзермесең? Әйдә. Манчы. 70 яшь тулганнан соң синең турында нәрсә дип сөйләшәләр? Вот это мужик диярләр, красавчик. Сугаргамы, суктырыргамы? Сугарга. Ират белән хатын-кыз арасында дуслык була аламы? Була. Зур гонорарга үзең теләмәгән җирдә чыгыш ясаганың булдымы? Булды. Зур суммада әҗәткә акча биргәнең бармы? Булганы бар, Сиңа 18+ фотолар җибәргәннәре булдымы? Бар. Ә синең? Бар. Гафу үтенеп тә кичермәгән кешеләрең бармы? Юк. Хатын-кызга җикренгәнең бармы? Юк. Мөхиди хезмәткәрләре яныннан туктамый узып киткәнең булдымы? Күрмичә. Чәч буяганың бармы? Бар. Бер буханка ипи ничә сум тора? 55-60. Концертта башыңа шешә суккан дигән мәгълүмат чыкты. Шушы мәгълүматтан соң фанатларың сиңа ышанудан туктамаганнармы икән? Юк. Бу дөрес хәл булдымы? Юк, ул безнең ни иде? Безнең яшел концерт иде. Шуңа күрә мин аннары әйттем, это была постанова. Кеше алдында оятка калыргамы яки Руслан Кираметдинов концертына барыргамы? Чаянда оятка калыр. Сиңа уңайлы яшәү өчен аена ничә сум акча кирәк? Ой, мин санаганым юк. Белмим, әйтә алмыйм. Бүгенге көндә синең йөргән кешең бармы? Бүгенге көндә ул сер булып тас.